Эзләр. Шулай дип уйлаган идем аны. Сез таптап йөрдегезме? Без түгел. Бу нәрсә? Менә эләктем. Лизакаем, нинди сасыз? Нәрсә бу? Бу агу. Нәрсә өчен агу? Күптәннән шикләнә идем, Евгений Евгеньевич. Безнең лабораторияда кемдер яши. Кичә, караңгылангач, мин яшерен генә өстәлгә ан сибеп киткән идем. Шуннан? Менә, карагыз, эзләр. Мин аларны юк итәргә телим. Кемне? Сез әле аңламадыгызмы ни? Тараканнарны. Ул фаерны таракан дип белгән. Нигә аны таракан эшләгән дип уйлыйсыз? Кем алайса? Бәлки, үрмәкүч? Үрмәкүчләрне мин яратам. Алар әйбәт. Берәү үзе кайдасың? Мин белмим. Димәк, тараканнар. Фу, әшәке. Нинди пышылдык бу? Бу аэрозоль баллоны. Аэрозоль ул кеп-кечкенә тамчы кисәкчекләр. Алар озак кына һавада очып йөри ала. Тузан, төтен, тыман. Булар барысы да аэрозоль. Кешеләр күптәннән аэрозоль ясарга өйрәнде инде. Мәсәлән, шәркине агулый торган сыекча алалар да баллонга салып, шунда ук газ тутыралар. Төймәгә басуга газ сыекчаны тышкы якка этеп чыгара. Ул һавага, шәркигә каршы аэрозоль рәвешендә тарала. Лизакайны туктатмасак, ул бөтен фиксиләрне агулап бетерәчәк. Әйдәгез, баллонын бозып куйык. Юк, алай ярамый. Бәлки, аны күпертелгән каймак тутырылган баллонга алмаштырыргадыр. Юкны сөйләмә. Аны-моның таракан түгел. Үрмәкүч икәненә инандырга кирәк. Үрмәкүчләрне ярата ул. Дөрес. Әйдәгез, жучка артыннан. Аэрозольләрне бар җирдә дә кулланалар. Баллоннан тамакны давалый торган дару сиптерергә уңайлы. Тәмле ис килсен өчен исле май, я ис бетерү өчен дезодорант та кулланырга була. Аэрозоль буяу да бик уңайлы. Ул 8 каттан булып ята. Хәтта ризыкны да баллоннарга тутыралар. Ләкин аэрозоль баллонында агу да булырга мөмкин. Мәсәлән, тараканнарга каршы иң мөһиме бутамаска кирәк. Хәтерегездә калдырыгыз, аэрозоль баллоннары белән бек сак булырга кирәк. Аларны ачарга, сүтеп, тишеп карарга ярамый. Җылытырга я ут белән янәшә куярга да ярамый. Чөнки аның ичендә газ. Ул шартларга мөмкин. Жучка, сәлам. Син кая, эй, безгә ярдәм кирәк. Тукта. Жучка, урыкма. Без дуслар, шулай бит. Син безгә булышасыңмы? Яңа эзләр. Тараканнар. Күрсәтәм мин сезгә. Жучка, әйдә. Йөгер. Харап итә. Үрмәкүч. Шундый сөйкемле. Әйдә, дуслашыйк. Булып чыкты. Хәзер ул агулаудан туктар дип уйлыйм. Мескенкәем, мин сине чак кына агуламадым. Үрмәкүч, кая киттең? Без бит дуслар. Дөрес, жучка, безнең белән дус булуың хәерлерәк. Эй, туктале. Үпкәләде. Аны безнең аркада агулы яздылар бит.
Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр